Біздің енді налог информация сізге жеткіріп кетеміз. По поводу безработицы, трудоустройства населения, коронавирус ситуациясы белән Россия халкы, район халкы, Татарстан халкы бик авыр хәлдә калды. Күп кешеләр эшсез калдылар. Шуңа күрә безнең Россия күләмендә төрле субсидиялар, мера поддержкалар тәкъдим ителде правительство Российской Федерации тарафыннан. Акташ районына килгәндә барлыгы 1 январьдан 2020 елдан бүгенге көнгә хәтле безнең 169 эшсез теркәлде. Бүгенге көндә безнең эшсезләр саны 83 булып тора. Без инде көндәлек эшләйбез булар белән, комиссияларга чакырабыз, работодательләр белән эшләйбез. Аларны ул эшсезләрне ничектә булса эшкә урнаштырырга. Бик күп кешеләр субсидия биргәнгә күрә күп еллар эшсез өйдә утырган, эшләмәгән, или официально эшләмәгән кешеләр дә безнең бүген эшсезлекләр рәтенә керделәр. Регистрацияга бастылар центр занятостларга. Алар буенча да без анализ алып барабыз. Безнең инде ул субсидиялар, аларга бирелгән субсидиялар сентябрь, октябрь айларында бетә. Шуңа күрә эшсезләр саны тагын да кимер дип фаразлыйбыз. Бүгенге көндә безнең 63 вакансия бар. Шуның процентка килгәндә 31% безнең здравоохранениягә кирәк. Эш вакансияларыбыз бар. 39% бу авыл хуҗалыгында, и калганнары төрле сфераларда, торговля, транспорт и прочие эшләр. Бүгенге көндә иртәгә дә без комиссия үткәрәбез. Кешеләрне эшли итәргә, официально трудоустройство обязательно кирәк. Шулай безнең эшкә урнашыр алдыннан мера социальной поддержки бар. Контракт эшкә урнашыр алдыннан соцзащита белән берлектә социальный контракт төзеп, дополнительно 1 ел буе 10 000 сум күләмендә акча түләп торып була кешегә үзенең зарплатасыннан тыш.